Яшәү яме. Гөлнур Айзатулова көйе һәм шигыре. Яши алсаң иде гомер буе, жан сүйгәнең белән сөйләшеп, яшәү матур, яшәү шундый матур, якыннарга сөйләшеп, яшәү матур, яшәү шундый матур, якыннарга сөйләшеп. Гомер юлын җырлап үтәң иде, узмасын тик юкка көнләшеп, яшәү матур, яшәү шундый матур, дусларыңа моңнар өләшеп. Яши алсаң иде тормышыңда, ялган ялгышларга абынмый, бәхет биреп һәм бәхетле булып, үткәннәрне бер дә сагынмый, бәхет биреп һәм бәхетле булып, үткәннәрне бер дә сагынмый, үткәннәрне бер дә сагынмый. Моңлы җырчыбыз Сиринә Зәйнетдинова.